Мәктәп укучылары өчен Россия мөмкинлекләр иле президент платформасы проекты «Большая перемена» озын тәнәфес дип исемләнгән бәйгенең яңа этабы старт алды. Казан шәһәрендә әлеге проектның үз форматы тәкъдим ителә. Ул ничек үткәрелә һәм анда кемнәр катнаша? Озын тәнәфес үзенчәлекләрен Мөршидә Җихан ачыклады. Әнә шулай йөзләгән бала озын тәнәфес проектында үз мәктәбенең гимназиясенең данын яклый. Казан шәһәре мәктәпләре гимназияләр арасында үткәрелгән ярышны сайлап алу турлары узган. Монысы шәһәр этабы. Турдан куып әзерләндек. 1-нче сыйныфтан алып, 10-нчы сыйныфка хәтле булган укучылар барысы да катнаша. 12-нче кызлар гимназиясе укучылары үз чыгышына нигез итеп Казан тарихына сәяхәт кылуны сайлаган. Без төрле номерлар күрсәттек, биюдә, җырладык та. Җыр бию нәфис сүз тулаем чыгышларының бер-берсен тулыландырып баруы жюри әгъзалары өчен аеруча мөһим. Озын тәнәфес фестивале балалар һәм укытучылар арасындагы багланышны тагын да ныгыта. Алар бергәләп бер сәхнәдә чыгыш ясый. Bütün балалар да бердәмлек белән менә берсенә булышалар, тырышалар. Шундый менә мин үзем дә татар тел укытучысы буларак химия укытучысы ролен уйныйм инде. Менә шулай тырышып дип позитив белән җиңәргә дип килдек. Бу юлы барлыгы 3 белем йорты укучылары чыгыш ясады. Һәр кайсы фестиваль өчен атап махсус программа әзерләгән. Максатлары бер: мәктәп гимназияләрдә уку һәм укыту үзенчәлекләрен, милли мәдәни тормышны чагылдыру. Без бүген выступать итәргә килдек. Миңа монда бик ошады, монда бик кызык, күңелле булды. Мин театр модада катнаштым. Фестивальнең шәһәр этабы 7 мартка кадәр дәвам итә. Аннан гала-концертта Гран-прига лаек булган белем йорты ачыклана. Озын тәнәфес Казанда үткәрелә башлаганга 10 елдан артып китте. Җиңгән мәктәпләргә, гимназияләргә шәһәр мэры Илсур Метшин 1 миллион сумлык сертификат тапшыра. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.